Бүген сезнең игътибарыгызга дөнья күләм танылган вагачы Билли Гримның Хак Тәгаләгә кайту дигән китабы буенча әзерләнгән Гөнаһ үлем шире дигән тапшыруыбызны тәкъдим итәбез. Аллаһы Тәгалә дөньяны гүзәл итеп яраткан, әмма гөнаһ аны бозган. Аллаһы Тәгалә кешене гөнаһсыз итеп яраткан, әмма аның эшенә гөнаһ кереп утырган һәм аны бозган. Кешелек тарихындагы барлык кайгы-хәсрәтләр, әрнүләр, көчләүләр, фаҗигалар, сызланулар һәм оят бәләкәй генә бер сүзгә, гөнаһ сүзенә сыйган. Бу популяр сүз түгел. Һәр хәлдә ул хәзер модада түгел, әмма ул коточкыч дөрес, хак сүз. Кешеләр үзләрен, хәтта аларның әти-әниләре, ата-бабалары аларга кадәр үк гөнаһлы булган булса да, гөнаһлы дип әйткәнне яратмыйлар. Әмма Тәүрат булай ди: "Чөнки аерма юк, бар кешедә гөнаһ калды һәм Аллаһы Тәгалә даныннан мәхрүм калды." Тәүрат Аллаһы Тәгалә алдында җирдәге һәр кеше гөнаһлы дип белдерә. Гөнаһ турындагы сорау белән рухани янына бер кеше килә. Мөхтәрәм рухани әфәнде, безнең мәхәлләдә сезнең гөнаһ турында шулай кистереп һәм күп итеп сөйләмәвегезне теләр идек без. Гөнаһ турында күбрәк ишеткән саен безнең егетләребез һәм кызларыбыз гөнаһны җиңелрәк эшләр дип куркабыз. Ни өчен сез хаталар дип кенә сөйләмисез? Яисә яшьләребез кайвакыт бик үк дөрес фикерләми дип кенә әйтмисез? Гөнаһ турында шулай ачык итеп әйтмәсәгез иде. Рухани урыныннан тора да, агу салынган шешәне алып, килгән кешегә күрсәтә. Шешәгә зур кызыл хәрефләр белән "Агу, кагылмаска" дип язылган була. Рухани әлеге кешегә менә нәрсә ди. Сезгә миннән нәрсә кирәк соң? Сез шушы язуны алып, аның урынына лимон суы дип язылган кагаз ябыштырсам, акыллырак кыланырмын дип уйлыйсызмыни? Язу никадәр йомшаграк булса, аның эчендәге сыеклыкның шул кадәр хәтәррәк булуын күрмисезмени сез? Гөнаһ борын-борыннан ачыктан-ачык эшләнгән, әдәмнең түбән төшүен китереп чыгарган һәм бүген барыбыз да шуннан газап чиккән гөнаһ, әгәр дә без аны матуррак сүзләр белән бизәргә тырышсак, безгә зыянны бермә-бер күбрәк китерә. Яңа сүз уйлап табуның хаҗаты юк. Безнең өчен хәзер иң кирәклесе шушы инде безгә таныш булган сүзнең чынлыкта нәрсә белдергәнен табу. Чөнки гөнаһ хәзерге заманда өстенлек итсә дә, аның чын, асыл мәгънәсен бөтенләй белмәгән кешеләр әле күп. Гөнаһка нәкъ менә шундый дөрес булмаган карашлар аркасында күп кенә ир һәм хатын-кызлар хак юлга керә алмый йөриләр. Борынгы бер җирдә күк турында сөйләгән һәр кеше дә анда бармый диелә. Бу гөнаһка да кагыла. Гөнаһ турында сөйләгән һәр кемдә аның нәрсә икәнлеген анык кына белеп бетерми. Шуңа күрә Тәүратның гөнаһ турында нинди фикердә торганлыгын белү бик мөһим. Без гөнаһка җиңелчә карап, аны кешенең йомшак яклары дип әйтә алабыз. Без аны юк нәрсә дип әйтә алабыз. Әмма Аллаһы Тәгалә аны фаҗига дип исәпли. Без аның яныннан, бәхетсезлек очрагы яныннан үткән кебек үтеп китә алабыз. Әмма Аллаһы Тәгалә гөнаһны гайрәтне чигерә торган җирәнгеч нәрсә дип исәпли. Кеше үзен гөнаһта акларга омтыла. Әмма Аллаһы Тәгалә аны гөнаһлы булуына ышандырырга һәм аннан коткарып калырга тели. Гөнаһ ул кызыктыргыч уенчык түгел. Ул тизрәк котылырга кирәкле коточкыч нәрсә. Гөнаһның Аллаһы Тәгалә күз алдында нәрсә икәнлеген белегез. Гөнаһның чын мәгънәсен аңлату өчен аның 5 төрле билгеләмәсен бирергә була. Беренче, гөнаһ ул канунсызлык, Аллаһы Тәгалә канунын бозу. Аллаһы Тәгалә яхшылык белән яманлык арасына шик урнаштырган. Һәм шушы шикне атлап чыккан чагында без яманлыкның тыелган өлкәсенә керүдә гаепле. Без канун бозабыз. Аллаһы Тәгаләнең әмерләрен сакламаганда, аның өйрәтүләренә каршы чыкканда без аның кануннарын бозабыз, гөнаһ кылабыз. Рәсүл Якуб булай ди: "Һәр кем үз теләкләре белән мавыгып һәм шуңа алданып, котыртуга бирелә. Бу теләкләр исә гөнаһ тудыра.
гөнаһ үлемгә китерә. Нәкъ менә шуңа күрә, Аллаһы Тәгалә кануннарын бозганга күрә, аның әмерләрен тотмаганга күрә гөнаһлы без. Икенче, гөнаһны Тәүрат ялган буларак тасвирлый. Ялган ул теге яки бу гамәл, аеруча тыелганмы, юкмы икәнлегенә карамастан, дөрестлектән читкә тайпылу. Ялган безнең эчке омтылышларыбызга керә. Без кеше күзеннән, Аллаһы Тәгалә күзеннән шул кадәр дә еш яшерергә теләгән нәрсәләргә керә. Булар кайвакыт без төрле хәлләргә бәйле рәвештә эшләргә мәҗбүр булган безнең бозык табигатыбыздан килеп чыккан гамәлләр. Шушы эчке бозыклыкны тасвирлап, Гайса былай ди: "Чөнки эчтән, кешенең йөрәгеннән яман уйлар, азгынлык, үтерүләр, караклыклар, усаллык, мәкерлелек, хөсетлек, әшәке теллелек, тәкәбберлек, акылсызлык чыга. Бу әшәкелекләр һәммәсе дә эчтән чыгып, кешене пычрата." Өченче, изге язма гөнаһны максаттан читкә китү, максатка җитмәү дип аңлата. Аллаһы Тәгаләнең максаты Гайса. Бөтен гомернең максаты һәм ахыргы бурычы һаман саен күбрәк аңарга охшап яшәргә омтылу. Ул безгә кешенең җирдә нәрсә эшли алу мөмкинлеген күрсәтер өчен килгән. Һәм без аның үрнәгенә иярергә тырышудан читләшсәк, максатыбызга ирешә алмыйбыз. Аллаһы Тәгалә үрнәгеннән читкә тайпылабыз. Дүртенче, гөнаһ ул җинаят. Бу үз билдегең белән илаһи хакимият өлкәсенә бәреп керү. Гөнаһ ул тискәре бер күренеш кенә, Аллаһы Тәгаләгә мәхәббәтең булмау гына түгел. Гөнаһ ул үз теләгең белән сайлау, Аллаһы Тәгаләдән үзеңне өстен кую, хисләреңне үз минеңә юнәлтү. Ә бит бөтен хисләрең һәм көчең белән Аллаһы Тәгаләгә омтылу зарур. Минлелек белән үз-үзеңне ярату, караклык һәм үтерү кебек үк гөнаһ. Бәлки ул гөнаһның нечкәрәк һәм җимергечрәк формасыдыр. Чөнки бу хәлдә агылышчадагы язуга игътибар юнәлтмәү бик җиңел. Бары тик үз мәнфәгатьләрен генә кайгырткан кешеләр, бөтен игътибарларын үзенә генә юнәлтүчеләр, үз хокукларын гына яклап көрәшкән кешеләр, эчкечеләр һәм бозык адәмнәр кебек үк гөнаһлы затлар. Чын-чынлап, минлелек гөнаһы, үлем гөнаһы. Бишенче, гөнаһ ул ышанмаучылык. Ышанмау гөнаһ, чөнки бу Аллаһы Тәгалә хакыйкатен мәсхәрәләү. Нәкъ менә ышанмау күк капкаларын ябып, тәмук капкаларын ача. Нәкъ менә ышанмау Аллаһы Тәгалә сүзен кире кага һәм Гайсадан коткаручы буларак баш тарта. Нәкъ менә ышанмау кешеләрне Инҗилгә карата саңгырау булырга һәм Гайсаны кире кагарга мәҗбүр итә. Гөнаһ кылган кеше үлем белән җәзалана. Бер генә кеше дә гөнаһ өчен бирелгән җәзадан котылып кала һәм үз йөрәген гөнаһ бузыклыгыннан чистарта алмый. Фәрештәләр дә, кешеләр дә гөнаһларын юла алмыйлар. Аллаһының сүзе булай ди: "Чөнки гөнаһ өчен җәза үлем. Гөнаһ кылган җан үләчәк. Аларның көмеше дә, алтыны да Аллаһы Тәгаләнең ачулы көнендә аларны коткарып кала алмый. Кеше берничек тә үзенең туганын юлып ала алмый һәм аның өчен Аллаһка бер ни дә бирә алмый. Жанын да бәя биреп котылдыра алмас, һәм ул мәңгегә булмас та." Дөньяда иң коточкыч, иң җимергеч нәрсә гөнаһ. Барлык мәшәкатьләрнең, барлык явызлыкның тамыры, һәр кеше өчен хәвеф шушы гөнаһ дигән кичкенә сүзгә сыеп беткән. Ул кешенең табигатен бозган. Ул кеше тормышының гармониясын бетергән. Ул кешенең затлылыгын алган. Ул кешене шайтан тузагына этәргән. Психиканың бозулулары, барлык авырулар, җимерүләр, барлык сугышларга гөнаһ сәбәпче. Гөнаһ акылның акылсызлыгы һәм йөрәк агулануы сәбәбе. Гөнаһ Тәүрәттә бик әйбәтләп даваланы таләп иткән. Котышкыч һәм һәлакәтчел шир дип тасвирлана. Гөнаһ котырган давылга, ут чәчеп торган вулканга, акылсызлар йортыннан качып чыккан тилегә, үз корбанын эзләп йөргән юлбасарга, табыш эзләп йөрүче, үкереп торган арысланга тиң.
Гөнаһ җир өстенә яшен сугу кебек, башны кисеп алучы гильотина пычагы кебек ябырыла. Гөнаһ ул кеше җаннарын кимерүче, яман шеш кебек. Гөнаһ ул үз юлындагы бөтен нәрсәне агызып алып китүче, ярсулы ташкын сыман. Гөнаһ аркасында барлык агым сулар кеше кылган җинаятләр белән агуланган, җил сулышы бозылган, һәр көннең яктысына күләгә төшкән, тормышның һәр тамчысы агуланган, һәр тормыш юлына капка куелган. Гөнаһ бәхетне җибәрә, акылны томалый, вөҗданны йоклата, бар нәрсәне үтерә, кайгыдан кычкыртып елата, җан биргәндә газаплый, ирек вәгъдә итеп куллык бирә, нектар вәгъдә итеп ут суын эшертә, бәрхәт вәгъдә итеп кәфен кидертә. Кешеләр гасырлар буена гөнаһ чире сукырайткан килеш рухи караңгылыкта адашып йөргәннәр, чыгу юлын кармалана эзләгәннәр. Кешегә аны рухи адашудан һәм әхлакый лабиринттан чыгарга зиндан ишекләрен ачарлык зат кирәк булган. Йөрәкләре ачыккан, акыллары сусаган, рухлары сүнгән кешеләр күз карашларын караңгыга төбәп, көчсезлектән гаҗиз булып калганнар. Дөреслекне эзләп интеккән, гөнаһлары аркасында үзләренең мәңгелек үлемгә генә лаек икәнлекләрен аңлап, тәмам югалып калган кешеләр һәр заманда да һаман бер үк сорауны биргәннәр. Чыгу юлын ничек табарга, ничек итеп яхшырырга икән миңа? Нәрсә эшләргә, кайсы юлдан китәргә, бу котышкыч авырудан ничек котылырга? Алга ыргылган бу ташкынны ничек туктатырга? Үзем төшкән чокырдан ничек чыгарга? Әгәр дә анда юл бар икән, аны ничек табарга? Мең еллар буе кешеләр сукыр булганлыктан үз көчләре белән оҗмах бакчасына әйләнеп кайтырга маташалар, әмма максатларына ирешә алмыйлар. Алар күп төрле юлларны сынап карыйлар, әмма юкка гына. Белем алу кирәкле нәрсә, әмма белем үзе генә Аллаһы Тәгаләгә илтми. Диннәр дә кешенең хәерчелек хәлен яшерә торган наркотик чаралар гына. Алар кешене бер кайчандан максатка илтеп җиткермәячәк. Тәүрәт Аллаһы Тәгалә ул мәхәббәт дип өйрәтә. Һәм Аллаһы Тәгалә гөнаһка баткан кешеләрне бу котышкыч авырудан коткармакчы булган. Ул кешене гөнаһ каргышыннан коткарырга теләгән. Беренче кешеләр гөнаһка керү белән үк Аллаһы Тәгалә үзенең бөек мәрхәмәтлелеге аркасында аларны кызганып, үзләре инде берничек тә мәңгелек үлем чиреннән коткара алмасларын яхшы белеп, аларга өмет бирә. Аллаһы Тәгалә кешеләргә юлып алучы киләсе көнне вәгъдә итә. Һәм күп гасырлар, мең еллар буена кеше алдында шушы өмет чаткысы ялтырап ята. Мең елларга сузылган кешелек тарихында Аллаһы Тәгалә, әгәр дә киләчәк коткаручыга ышанса, кешегә котылу вәгъдә итә. Үзенең бу вәгъдәсен Аллаһы Тәгалә кешеләргә күп тапкырлар пәйгамбәрләре аша гасырлар буе җиткереп тора. Ул коткаручының кайда, ни рәвешле дөньяга киләчәге, аның нинди булачагы, ни өчен җиргә киләчәге һәм башка күп нәрсәләр турында Тәңребез мең еллар алдан ук сөйли. Һәм бу пәйгамбәрлекләрнең барысы да нәкъ Ходай алдан әйткәнчә, төп төгәл тормышка аша. Чөнки Аллаһы Тәгалә әйткән бер генә сүздә үтәлмичә калмый.